Ульяновск өлкәсендәге татар җәмәгатьчелегенең күп еллык тырышлыгы бушка китмәде. Шәһәрдәге 79 мәктәпнең 70-ендә татар теле фән буларак түгәрәк һәм факультативларда өйрәнелә. Шуннан да моннан 10 ел элек татар теле Ульяновск шәһәренең нибары 20 мәктәбендә генә өйрәнелә иде. Хәзер бу сан 73-кә җитте. Ана теле укыту өчен бөтен шартлар тудырган булса да, кызганычка каршы мәктәпләрдә укучы 14 мең татар баласының 70% гына туган телен дәресләрендә өйрәнә. Укытучыларның һәм мәктәп директорларының әйтүенә караганда, ата-аналар балаларын татар телендә укытырга теләмиләр. Әниләре каршы балаларның татар теле нәрсәгә кирәк ул диләр. Йыгыз да бирмиләр анардан да. Әти-әниләре каршы. Әтисе урыс, әнисе татарлар күбрәк йөриләр. Әтиләре татар булган гаиләләрдә, әниләре рус булганда йөрмиләр. Ләкин ата-аналар ничек каршы торсалар да, җирле автономия җитәкчелеге Россия Конституциясенә һәм аның мәгариф турындагы законнарына нигезләнеп, мәктәп директорларына татар теле укыту өчен шартлар тудыруны таләп итәләр. Далеко не во всех школах Ульяновской области выстроена четкая система преподавания национальных языков. А в некоторых школах и вовсе не уделяется должного внимания этому предмету, не считаясь с его важностью. Һәр төрле авырлыклар белән булса да, байтак мәктәпләрдә ана теле фән буларак укытыла, ә калганнарын да ул түгәрәк һәм факультативларда өйрәнелә. 5 елга якын без мәктәпләрдә татар теле укытсыннар дип тырыштык. Хәзер Ульян шәһәрендә 80 мәктәп, 77-сендә бар татарский этнокультурный компонент. Бу без саныйбыз яхшы, уңайлашып барабыз. Бәлки садикларда алай ук түгел әле. 140 садиктан 20 садикта бар компонент национальный культурный. Аны арттырыр өчен бөтен садикларда булсын дип, без бу совещаниедә шундый проблема куячак. Россия законнары ел сайын ана теле укытуны киметкәнлектән өлкәнең татар автономиясе сабыйларны ана телендә сөйләшергә өйрәтү максатыннан бу эшне моннан 2 ел элек балалар бакчасыннан башлап җибәрде. Ни кызганыч, бүген милли мәдәни компонент Ульяновскдагы 140 балалар бакчасының нибары 9-ында гына кертелгән. Элек бу эш бар тик 2 бакчада гына алып барыла иде. Шунысы игътибарга лаек, автономиянең бу яңа башлангычы шәһәр мәгариф идарәсендә дә зур яклау тапты. В школах у нас давно уже выстроена система этнокультурного воспитания. В каждой образовательной организации у нас изучают родные языки. Наши учащиеся с 1 по 11 класс изучают они уже в системе. То хочу сказать, что в детских садах пока у нас эта работа идет на начальном этапе. Она, конечно, важна, она нужна, она должна проходить в форме игры. Я это все прекрасно понимаю, потому что дошкольное образование – это своя методика. Но мы с вами должны помнить, что дошкольное образование на сегодняшний день является начальным этапом общего образования. Татар җәмәгатьчелеге үтенече белән оештырылган әлеге киңәшмәдә Ульяновск шәһәрендәге 200-дән артык балалар бакчалары мөдирләре һәм тәрбиячеләре катнашты. Шәһәрдәге балалар бакчаларында милли төркемнәр ачу һәм анда эшне оештыру тәҗрибәсе берничә бакчада инде 10 елдан бирле алып барыла. За 15 лет преодолели национальный барьер, и наши дети с удовольствием изучают и свой родной язык, но и рассказывают стихотворения, слушают сказки на других языках народов. Мин чишмә түгәрәген алып барам. Балалар белән эшләргә бик рәхәт, бер дә авыр түгел. Ата-аналары теләп йөртәләр балаларны түгәрәккә, балалар үзләре теләп йөриләр, бик катышат. Аналар безне шулай концертлар куярга барганда, шигырьләрне, йырларны рәхәтләнеп өйрәнәбез. Ульяновскның 242-нче балалар бакчасында милли төркемнәр 10 елга якын эшләп килә. Бергә төрле милләт балалары йөргәнлектән, тәрбиячеләр ата-аналар ярдәмендә һәр халыкның да милли бәйрәмен уздыралар, йола уеннарын оештыралар. Без тотындык Сабантуйдан уздырдык Чуаш бәйрәме Акатуй, уздырдык Каравон, уздырдык Нәврүз, уздырдык Фазмәсе, уздырдык Чәй бәйрәме. Бу инде безнең тагын үзебез үз теләгебез белән оештырган аулагы бәйрәме була. Бездә татар балалары гына түгел, төрле милләт балалары йөрсәләр дә барысы да татар телен бик теләп өйрәнәләр. Авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты Фаил Мөдәрисовның бу бакчага 2нче баласы йөри. Беренчесе мәктәптә укый. Ул үзенең балалары татарча аралашсын һәм кече яшьтән үк татар сәнгатенә тарту өчен шәһәрнең 2нче читеннән булса да, атнасына 3 тапкыр 2 кызын да өлкә татар мәдәният үзәгендәге җыр һәм бию түгәрәгенә дә йөртә. Гадәтләрен массын татар телен өйрәтергә кирәк. Әбилдә бабайлар авылга киткән исәнмесез баба, исәнмесез әби дигән кеңгелләр эреп китә, тәмле пешереп кашалалар. Шәһәрдә балалар бакчалары мөдирләре һәм укытучылар катнашында уза торган һәр җыелышта да Казаннан кайтарылган күп санлы дәреслекләр, методик кулланмалар һәм матур әдәбият таратыла.